Әлеге хатка Гаяз Исхакый җавабын сезгә тәкъдим итәбез. Аны Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Зөфәр Нуретдинов укый. 1914 ел 18 апрель. Гаяз Исхакыйның хаты. Хөрмәтле Зәйтүнә ханым, сезнең хатыгызны алып күп уйга чумдым. Мин үзем һичбер төрле сезне гаепләмим. Сезнең һичкемне гаепләргә хакы юк. Бу мәсьәләдә сез ак, сез паксыз. Бер кешенең сөюендә икенче кешенең һичбер төрле тәэсире булмаган кебек, сөйлмеш кеше шул матур хискә сөю берлә җавап бирмәсә дә, һичбер төрле гаеп булмый. Чөнки сөю хакыл берлә мотлак бергә йөри торган эш булмаенча, фақат йөрәкнең ихтияры белән генә идарә ителә торган илаһи бер куәттер. Сез бердән белмәгәнсез. Белгән булсагыз да, сез үзегез сөймәгәндә белмәгәнгә тырышырга тиеш иде. Монда җинаят юк, монда начарлык юк. Сөю мәсьәләсендә хаклы хаксыз юк. Сөю бар, сөймәү бар. Басынкы акыл белән чыгарылган үлчәүләрнең сөюгә һичбер төрле мөнәсәбәте юк. Әгәр сез Габдулланың сөйгәнен белә торып, аны мыскыл иткән булсайдыгыз, аның мөхәддәс хиссиятеннән көлгән булсайдыгыз, аның ачылган йөрәгенә төкергән булсайдыгыз, сез гаепле булыр идегез. Сездә ул булмаган. Булмаган гына түгел, сез Габдулланың шул хиссене белгән булсагыз, үзегез Габдулла дип сөймәсәгез дә, аңарга ихтирамән, аның талантына ихтирамән үз тормышыгызны аныкы белән бәйләрдек кадәр каһарманлыкта булган. Бу бик зур эш, бик зур улуглык. Сезнең хатыгыздагы шул җирләрне укыганда Галиҗәнәбегезгә исем китте. Хатыгызның чын күңелдән язылган булуы минем алдымда сезгә карата зур ышаныч, бөек ихтирам тудырды. Хәзер сез һичбер төрле вөҗдан газабы белән газапланмагыз. Сез паксыз. Сез Габдуллада нечкә пак хисләр уяткансыз. Габдулланың йөрәгенә шарлагансыз. Аның матур нечкә шигырьләр әйтергә мәҗбүр иткәнсез. Габдулланың шигырь тудыруында үз ихтиярыгыздан башка ярдәмдәш булгансыз. Моның өчен хаваланырлык, мактанырлык хакыгыз бар. Мин язганда да, хәзер дә сезгә каршы һичбер төрле битәрләү ташламадым. Һәм дә ташларга да хакым юк. Сез Габдуллага каршы вә татар әдәбиятының бер баганасына каршы һичбер төрле хыянат кылмадыгыз. Җитте түгелме? Сезне туегыз белән котлыйм. Мин бит Габдулкарыйны бик беләм. Шуның өчен туйга чакырмауга үпкәләргә дә хакым юк түгел. Ярар инде, Троицкига баргач, бер бик сыйларсыз, яисә бик сынап бер кыз табып бирерсез. Мин дә бит әле һаман ярлы егет. Мәскәүгә барып кайттым, Хәтимә туташын күрдем. Сәламәтләнгән. Гөлсем яшь хатын булды, берни язмый, сызмый, газетада алмый. Безнең газетада хас хатын-кызлар тавышы дигән бүлек ачылды. Шунда язарга тырышыгыз әле. Тагы сез ишан килене булгач, безнең газетаны таратуда ярдәм итегез әле. Хатын-кызлар арасында таратырга җай булса, мин июньдә дәфтәрен җибәрәмен. Әлегә хушыгыз. Гаяз. Андый-мондый матбугатта сезгә һөҗүм булса, үзем каршы чыгарга вәгъдә бирәм. 18 апрель. Әйтергә яраса, ирегез Габдулкарыйга сәлам әйтегез. Ярамаса, бурычлы калмагыз. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия